Праздником. 24 ел элек Татарстанның Югары Советі Татарстанның бүгінгі күнде байрағын рәсми рәвештә кабул итте. Һәм бу байрак безнең Татарстан Республикасының дәүләт символларының берсе, дәүләт байрагы булып тора. Һәм дә без байракны чыктык бу көнне искә төшерер өчен халкыбызга һәм дә Татарстан байрагын популярлаштыру өчен татарларда байрак аша булса да милли үзаңны, милли хисләрне уяту максатыннан чыктык. Шуңа күрә миңа калса бу чара белән без татарлар арасында һәм Татарстанда яшәүче барлык кешеләр арасында Татарстанга карата, татар халкына карата, Татарстан байрагына карата хөрмәт уята алабыз, шундый җылы хисләр уята алабыз. Һәм шуның белән Татарстан Республикасында шундый үзенә бер матур мөхит урнаштырырга юл ача алабыз дип уйлыйм. Ничә байрак ясаткан идегез һәм ничәсен тараттыгыз? Татар Казанда бүген 2000 ләп байрак таратылачак. Әлегә тарату дәвам итә. Инде Шалыда байраклар бу вакытта тарату тәмамланды. Нурлат шәһәре Уфада да таратырга тиеш бүген. Байракны алучылар нәрсә дип әйтә? Беләләрме байрак көн икән? Кызганычка каршы күпчелеге белмиләр, чөнки күреп торабыз дәүләт дәрәҗәсендә ниндидер зур урам чаралар, концертлар, башка чаралар оештырылмый. Безнең дә менә бүгенге чарабыз дәүләткә дә күрсәтергә. Менә шулай оештырырга була дәүләт байрагы көнен. Менә шулай эшләргә кирәк, популярлаштырырга кирәк дигән үзенә бер эндәү кебек. Шуңа күрә алга таба, алдагы елларда да Татарстан байрагын популярлаштыру максатында дәүләт тә бәлкем нәрсә булса эшләр. Нәгә җегетләр? Наил, менә син 30 августта хәтерләсәң, шушында байрак тарату чарасында сине полиция хезмәткәрләре тоткарлаганнар иде, ни өчен таратасың дип бәйләнгәннәр иде. Бүген андый бәйләнүләр булмадымы? Әлегә күренми, хәтта әмма полиция вәкилләре күренсә дә, белмим, бәлкем бу бәйле ни белән без 30 август алдыннан махсус белдерү биргәндек, шу вакытта шул урынга җыелабыз дип. Һәм безгә рөхсәт бирмәү сәбәпле без барыбер килдек. Без бүген көн алдыннан биреп тормадык, чөнки Казан хакимиятенең барыбер рөхсәт бирмәвен беләбез. Пикет үткәрергә теләгәнсезме? Пикет үткәрергә теләгән, әмма бу ел биреп тормадык. Һәм бәлкем шуның белән дә бәйле, аларның монда булмавы. День флага Татарстана.